Қытырақны табарға керек. Бүйек елді бір қытырақ. Дұшманлар бек көп. Алар шүлдірлі дүңгірні тартып алдылар. Оқны құтқарырға артефактларны соқшыларға тапшырға керек. Юлға шық, біз аларын тұтқарлармыз. Язмышқа қаршы көрікмей шығып, сушты аллар сүңгілер атып, қияш нұрлары көкіні бүлгенде, оқылар үшқалый мұнда әр жерде. Бір кім аларны ишетмей қалды, тузаңлы сұр юл сырны сақлады. Мұнан соң бары бірсі барашақ, оғын түзеп тұры аташақ. Яузылық бітсін, кетсін десек, вақыт созмайық ашыға түшік. Жері бізні сақылаушыларға жеңу уғын тигізләп бөлейік. Аларда біздің үміт ұшаныш, қабат яқтырдың инди қуаныш. Тексірнігіне білмей біреуде, бұрынғы бір күш сақлай өзінде. Оқны мен өзімді таба алмаслық жерге яшырырмын. Жеңу хақына Құяш нұрлары жерде сүрмесін. Жеңу хақына, жеңу хақына, жеңу хақына. Ғасырданың жиғаны бізден ераққа ұшты. Жеңу хақына үшсін ераққа. Ромка, бұғышылма сен, ұқтан аты сенің үш түгіліғі. Өзіңе қара сен ненде шибәрсің, мәхәбәтті оңғышлы болырсың құт. Ой, менің бүгін ұшырашу бола бейт. Зілейха біләмі? Зілейха білән? Сіз қоян біләсіз? Ярар енді, Ромка, сен аңа ғашық болғаныңды барысы да біләйінді. Бәтін мәктәп біләйінді. Сіз не? Ярар, хош болығыз, мен егердім. Бірінші ұшырашу неше күтер екен.
Әгәр ак чәчәкләр алып, аңа бүләк итсәм. Баш сүйеге Болгардан тәңкәләр савыт саба. Кызык бу тарих фәне, күпме әйберләр таба. Роман Зөләйхаға күз салган. Роман Зөләйхаға күз салган. Һәммәсе моны тиз белеп алган. Зөләйха гына белмичә калган. Роман Зөләйхаға күз салган. Роман Зөләйхаға күз салган. Һәммәсе моны тиз белеп алган. Зөләйха гына белмичә калган. Бүгенгә кадәр гел бергә булдык, газу эшендә яки походта. Һәм ниһаять көткән көн килде, сөйләшик әле җай чыккан чакта. Менә борынгы китап, гарәп язуы бик матур икән. Таушалган бамбук дәфтәре, кызыклы бу тарих фәне. Роман Зөләйхаға күз салган. Роман Зөләйхаға күз салган. Һәммәсе моны тиз белеп алган. Зөләйха гына белмичә калган. Роман Зөләйхаға күз салган. Роман Зөләйхаға күз салган. Һәммәсе моны тиз белеп алган. Зөләйха гына белмичә калган. О! Ермекнең янларын. Нәрсә шакыйсыз? Ябык дип язылган бит. Исәмсез? Син менә әле бурамая. Мин Ромео түгел, мин Роман. Рейхан синең әтисе янда кабинетта бугай. Кер, Ромео. Мин Ромео түгел, мин Роман. Зөләйха! Нигә инде музейда алай кычкырырга? Мин- Керә торган якта 15 минуттан күрешергә дип сөйләшкән идек бит. Сине мин сәгать ярым көтәм инде. Гафу ит. Мин монда шундый кызыклы манускрипт таптым. Бу сиңа? Кайсы гасырныкы? Син нәрсә? Яңа гына өзеп алынган. Шаяртам гына инде. Хәзер савыт алып киләм. Миннән башка бер нәрсәгә дә кагыласы булма. Әлеге ук һәм җәя белән Болгар кабиләсенең Кытрак исемле юлбашчысы явыз шаманны җиңгән. Батырлык имеш. Алай гына мин дә булдыра алам. Менә ул тылсымлы ук турындагы манускрипт. Хәзер курнына куй. Мин сиңа әйттем бит. Ни эшлисең син? Исең киткән икән искегә. Юнлы башлы атып табылмый бит аннан. Кинәт болытлар каплады. Явызлык үткән елчыкны. Гасырлар буе йыклаган. Эчендә ачу җыелган. Sakladı anı vakitler, hiç davuşqa uyanmadı. Tik uç hem aşu gitmedi, yavuz sihirçi bu şaman. Şırdır ağıp sihirledi, bu yavuz
Şıktı şunda uq Korkumuş yanı halqa Birleşu kirek yıdrıqa Kahır su kara. Мен аны риваят генә дип уйлаган идем. Нәрсә булды бу? Монда барысы да язылган. Булгарга нигез салган Кубрат ханның үлеменнән соң, аның 5 улы аталарының бергә булырга дигән васыятын үтәмичә, һәр кайсы үз юлы белән китә. Батбаян кала һәм озакламый хәзәрләр тарафыннан яулап алына. Аспарух Дунай ярларында Болгариягә нигез сала. Кубер кабиләсе белән Македонияга китә. Әлцек Болгар халкының бер өлеше белән Италия җирләренә юл тота. Кытрак үзенең кабиләсе белән Идел һәм Шулман кушылган урынга килеп төпләнә. Кинәт кенә Кытрак кабиләсеннән кызлар юкка чыга башлый. Явызның эзенә тиз төшәләр. Кызларны бу җирләрдә яшәүче шаман корбан китерү өчен урлый икән. Ул бөтен дөньяга хакимлек итәргә тели. Аның бу ниятенә беркем дә каршы төшә алмый. Юлбашчы Тәңрегә ялвара. Ә ул кем? Тәңре ислам дине кабул ителгәнчегә кадәр төрки халыклар табынган иң югары илаһи көч. Һәм Тәңре аңа шаманны җиңеп чыгу юлын күрсәтә. Моның өчен болгарларга хас булган сыйфатларның берләшүе кирәк икән. Тизлек һәм чыдамлылык, сизгирлек һәм кызыксынучанлык, максатчанлык һәм ныклык, осталык һәм традицияләргә таяну, бердәмлек һәм дәрәҗә кебек сыйфатларның бердәмлеге ул. Юлбашчы ук ярдәмендә явыз шаманны үз шөлдеренә үк бикләп куя. Хәзәрләр Батбаян ханны тармар иткәннән соң укны урламакчы булалар. Шуннан соң юлбашчы аны яшереп куярга карар кыла. Артефактларны яшереп, аларны сакларга сакчылар билгелиләр. Мин аны шаманны иреккә чыгарыр дип каян белим? Үзенең явыз ниятен тормышка ашырса, шаман бу дөньяның бердән-бер хакименә әйләнәчәк. Ул чагында ниләр көтә безне? Әпен булмаячак. Артефактларны табып, аларны укка куярга кирәк. Шулар ярдәмендә шаманны яңадан үз шөлдеренә бикләргә. Ә безнең очрашу? Шаманны тотмый торып, очрашу турында уйламада. Корбан китерү юласын гына тәмамлыйм да. Һәм буларның барысы да минеке булачак. Артефактларның беренчеләре ныгытмада саклана, ләкин ныгытма бүгенге көндә юк инде. Аннан ни бары күләгә генә калган. Аны бер яугыр саклый. Ул да юк, ләкин аның күләгәсе бар. Ничек инде? Предметның үзе юк, ә күләгәсе бар. Ныгытма үзе юк, әмма күләгәсе бар. Әгәр дә күләгә күчерелмә мәгънәдә булып берәр нәрсәгә ишарәләсә, ул чагында күләгә ныгытмадан калган хәрабәләр булып чыга. Кайсы ныгытмадан? Туйма елгасы Шулманга койган урында борынгы заманнарда ныгытма салынган булган. Алабуга янында. Аны шайтан каласы дип йөрткәннәр. Ә ни өчен шайтан каласы? Бу турыда риваятлар күп. Шуларның берсендә анда шайтаннар яшәгән диелә. Алар сәүдәгәрләргә һәм сәяхәтчеләргә зыян иткән.
Шуңа да аны шайтан каласы дип атаганнар. Чынлыкта ныгытма борынгы болгарларны дошманнардан саклаган. Көньяк җирләрдән төньяк диңгезләргә кадәр кәрваннар шуннан үтеп йөргән. Каладан бер манара гына исән калган. Менә шул ныгытманың күләгәсе була да инде. Җыен әйдә. Шайтан каласына барабыз. Сез Иракка җыендыгызмы, яшьләр? Безгә Алабугага барырга кирәк. Яхшы. Татарстандагы иң иске шәһәр. 7 хәреф. Алабуга. Туйма ярын арат урманнары, шәһәр яшелеккә төрөнгән. Тарих шаһит сөйләп тора, гүзәл кала күктән төзелгән. Айлар, еллар, гасырлар туктаусыз узып тора. Күктән төзелгән бу кала нур шәшеп балкып тора. Кыю җайлар, кыңгырашыны, балыкчы яра шулман дулкынын. Бик наратлар, атлар кешнәве, Алабуга бер зур музей үзе. Еллар уза, шәһәр гөрләп тора, шат күңелле халык биредә матурлана, ямләнә кала. Диңгез төбендә көнҗедә борынгы урамнар буйлап, бергә атлаган чакта күзгә күренмәс тарих җепләре безне җибәрми үзенә тарта. Шишкин картиналар иҗат иткән, шулман буе күреп, сыкланып, Алабуга музей кебек икән. Бер кыз тора, атка атланып, өяз табибы, шәһәр башлыгы, сәүдәгәр Стафеев, күркәм сакаллы, Александр Парты чакыра дусларын, Алабуга зур музей сыман. Нәрсәгә уяттың мине? Элекке кешем үземә кайтканчыга кадәр син миңа хезмәт итәчәксең. Әмер бир. Корбан китерү урынына барабыз. Күк йөзеннән таралгач барабыз, ай нурлары диварларга тигәч, хәзер кичкән хәрабәләр кабат, әйләнерләр ныгытмага. Менә ул булмаган ныгытма. Кайда ул күзгә күренмәс яугир? Менә ул үзе дә. Син исәнме? Исән бугай. Без яхшы ният белән килдек. Роман, диварга кара. Яугир! Сиңа сакларга артефактлар бирелгән булган. Безгә шул артефактлар кирәк. Бер ни дә белмим. Мин бу ныгытманы сакларга ант бирдем. Ныгытма исән вакытта мин аны сакларга бурычлы.
Алар күзгә күренмәс урында яталар, ләкин аларның күләгәсе бар. Роман, аның игътибарын ничек тә булса үзеңә юнәл. Манараю, күрәнә! Җибәр, дускай, кинәнмә. Артефактлар миндә. Ә мин аның кулында. Тыңла әле, яугыр, ныгытма күптән юк бит инде. Мин бары тик үз күзләремә генә ышанам. Менә кара. Мин ничек сукыр булганмын. Син мине антымнан азат иттең. Рәхмәт сиңа. Ярар, әллә нәрсә түгел бит инде. Бәреп үтермәвең өчен рәхмәт. Зөләйха кайда? Мимында, манар артында. Булары шыдамлылык һәм тизлек артефактлары. Белмисеңме? Якын тирәдә сакларга кирәк булган берәр ныгытма юкмы? Якында гына? Казан Кремле. Әмма ул ЮНЕСКО канаты астында. Хәер, монда яугыр Кремльгә комачау итмәс иде. Ул сакланырга лаекмы соң? Ничек кенә әле? Ул инде 12нче гасырдан ук Идел буе Болгар дәүләтенең төньяк чигендәге фортпост. Аннан соң Казан ханлыгының, алга таба Казан губерниясенең үзәге. 1552 елда Казанны Явыз Иван яулап алганнан соң Кремльдән хәрабәләр генә кала. Һәм яңа Кремль төзү өчен патша Псков осталары Постник Яковлев белән Иван Ширяйны чакырып китерә. Һәм алар ап-ак таштан мөгъҗиза тудыра. Анда музейлар һәм сәнгать галереялары да урнашкан. Истәмә сакчыннан да артык булмаячак. Мин көч килгәнне сизәм. Утны чакырам. Күрсәт миңа. Мин корбанга кемне китерергә тиеш. Менә синең максатың. Әйдә, Зөләйха, укы. Калган артефактлар кайда ята икән? Менә тыңла, Роман. Икенче сакчы җир йөзендә юк. Яшәү чыганагы кайда? Ул шунда үлемне саклый диелгән. Хәзер яшәү чыганагы онда. Кайда, димәк... Әйдә булай итик әле, Зөләйха. Син бу табышмакларга җавап эзлисең, ә мин артефактларны табарга тырышам. Яшәү чыганагы булган урында, ә яшәү чыганагы ул су. Безгә Тайницкая манарасына эләгергә кирәк дип уйлыйм. Анда җир асты чыганагына илтә торган яшерен сукмак булырга тиеш. Каян эзләргә кирәк икәнен аңладыңмы? Миңа шушы кыз һәм үземнең шөлдер кирәк. Ул кирәкмиме? Башта артефактларны җыеп бетерсеннәр, ә аннары укны да алырсың. Акваланг. Су астышчысының кирәк ярагы. 8 хәреф. Ярар. Ярдәм итәрмен сезгә. Ләкин башта куркынычсызлык техникасының кагыйдәләрен укып чыгыйк. Менә сезгә акваланг һәм битлек. Көпшәне капканда ашыкмагыз берү. Төзелеше буларның исегездә калсын. Су әйләнмәсе бетереп алмасын. Бу манометр онытылмасын. Төпкә төшкәчтә кисәк чыкмаска. Тирәнлек хәзер безнеке булыр. Кирәк вакытта үрсәк клапанга.
Карале Зөләйха, бу манара ни өчен Тайницкая дип аталган? Бу манара астыннан Кремль янындагы чишмәгә яшерен сукмак үтә. Шул сукмак буйлап Казанны яклаучылар ныгытмага су ташыйлар, һәм шуның аркасында шәһәрне 41 көн буена саклый алалар. Чишмә Камалыштагы шәһәрнең серен озак саклый. Шуңа да аны яшерен чишмә дип йөртә башлыйлар. Манара исеме дә шуннан килеп чыга. Кызганычка каршы, Явыз Иванның шымчылары әлеге яшерен сукмак турында белеп ала. Патша ныгытманың диварларын шартлатырга әмер бирә. Шәһәр җир белән тигезләнә. Менә хәзер аңлашылды. Нәкъ менә җир астындагы шушы сукмакны, Роман, без синең белән эзлибез дә инде. Качабыз. Манарада рәшәткәне төшерә торган рычаг сакланган булырга тиеш. Бик яхшы, өлгергә генә кирәк. Балаларга кашарга кирәк-кирәкмәс өчен җабар төшенә рәшәткәне төшер тизрәк. Алга барырга әзербезме? Бу нинди йырткыч булды? Кара бүре дип уйлыйм. Аны безнең арттан шаман җибәргән. Аңа ук кирәк. Суы салкын икән. Ни генә булса да, минем арттан керәсе булма. Тылсымга рөхсәт бирсәгез, дулкын булып каларга серле сакча шарид. Серләренең барысында уйнап торган сүздән аерманы алдабы, тигезле хәрәкәтеннән йөзеннән булмастан. Нишлисең син? Мин сиңа ярдәм итәргә булдым. Акылдан яздыңмы әллә? Син кем? Мин су иясе. Мине су анасы дип йөртәләр. Син нигә минем сөйгән кызым кыяфәтенә кирдең? Кемгә телим, шуңа әверелә. Йөзләрчә ел үтте. Мин кешеләрне шундый сагындым. Мин сине әсирлеккә алдым. Хәзер син минем күңелемне ачып торачаксың. Юк. Минем артефактларны табасым бар әле. Алар миндә. Син аларны миңа бирергә тиеш. Юкса, бәла-каза киләчәк. Мин былай да зур бәлә эчендә инде. Бәләкәй генә мәгарә эчендә яшим. Аякларымны куяр урында юк. Кремльдәге могҗиза, серле шыкынчылары. Анда елга буенда көмештәй чишмә чыга. Шундагы саф суларда яши су анасы да. Ялгызлыкта моңланып үзенең җырын суза. Мин назбирик һәм зифа, билләрем бик тәнишкә. Бер кем дә мине белми, яратуын сиздерми. Кайгырудан яшелләнәм инде, күргәнемдә юк диңгезне. Яктылык һәм киңлекләрдән башка булмас бигән гомерләрем кыска. Качыш уйныйм чикерткәләр белән, кагыйдәне боза алар гөлән. Бакаларга кушылам аптырагач, утлар сүнеп шәһәр тынып калгач. Бака-кака, бакалар җир ярата. Бака-кака, җилләр җирне тарата. Матур күлмәкләрем азмы әллә? Чибәрлегем ким кешедән. Зур суларда яшәп китсәм, яшелләнер көнчеләр. Авыр йөктәй аска тарта мине артефактлар. Һаман даялым бүлешә бары бакалар.
Моны бик җиңел хәл итеп була. Бакалар жир ярата, бака-ка-ка. Җилләр җирне тарата. Мин аңламадым. Кемсең бу? Таныш бул, бу... Син тагын башладыңмы? Мин шаярдым гына. Аннары аңлатырмын. Хәзер бу шибәркәйне Казан су елгасына озатырга кирәк. Менә, син иректә. Бу нинди елга? Бу Казан су елгасы. Ул зурма? Аның озынлыгы башыннан алып Иделгә куйган урынга кадәр 140 километр. Идел зур су дигәнне аңлата. Һәм Казан янында аның киңлеге 6 километрга җитә. Агым буйлап түбәнгә таба 2 бөек елга, Идел һәм Чулман кушылган урын. Кайчандыр ул урында борынгы Идел буе Болгар дәүләте, сәүдәгәрләр һәм һөнәрчеләр, галимнәр һәм кыю яугирләр дәүләте урнашкан булган. Менә, рәхәтләнеп йөзәргә урын җитәрлек булды инде сиңа. Менә сезнең артефактларыгыз. Барыгыз, дөньяны явызлыктан коткарыгыз. Мине каян табарга икәнен беләсез. Булары сизгирлек һәм ныклык. Нәрсә үпкәлисең инде? Бер нәрсә дә булмады бит. Гафу итегез, безнең монда әзрәк тырналды. Куркыныч түгел. Ямарбыз да буярбыз. Ул кайдадыр өстә. Монда көтеп торыгыз. Бу шарлакта үтәле җил күрәсең. Кызыксынучанлык һәм максатчанлык артефактлары әле җирдә, әле җир астында, әле күктә йөри. Иштәсеңме, Роман? Әле җирдә, әле җир астында, әле күктә. Үзе оша, үзе йөри, үзе җир астыннан шуша. Юк, Зөләйха, белмим. Оша, йөри һәм шуша. Бу бит искиткеч. Син молодец! Риваятләргә караганда, Казан су елгасы ярындагы бер тауда ярым елан, ярым аждаһалар яшәгән. Алар арасында иң куркынычы һәм иң зурысы Зиланд була. Казанга дошманның гаскәре яу белән килгәч, канатлы елан шәһәрне яклап алып кала. Казан халкы аңа бик рәхмәтле була. Булганмы бу хәл юкмы? Әмма Казан туграсына аның сурәте төшерелгән. Шулай килеп чыга да. Ул җир астында мәгарәдә яши, җир өстеннән йөри һәм күктә оча. Чыннан да бик гади. Ничек минем башка килмәгән бу? Әйдә, Зиланд тауына киттек. Шилдер кайда? Без Тайницкая манарасында булганда, аны кара бүре урлаган ахрысы. Федя абый, мотороллерыгызны йөрергә алып торсак ярыймы? Без тиз генә. Тик башта башлыгыгызны киегез. Мотоциклның бер төрі. 10 хәреф. Мотороллер. Кыз кайда? Тота алмадым. Бар һәм кыздан башка әйләнеп кайтасы булма. Әйдә мин сиңа башкасын алып киләм. Мин сиңа нәкъ шушысын дидем. Нигә нәкъ шушысы? Син аңгырайын кисәге. Ул кыз минем кулдан ычкынган соңгы корбанның.
Бердәм-бер варысы. Йоланы башкару өчен нәкъ шушы кыз кирәк. Аңладыңмы? Аңлашылса күзләреңне йом. Җаныңсың. Ә мәгарәгә каян керәләр? Манускрипт буенча мәгарә ишекләре артефактлары булган кешегә генә ачыла. Кара, әнә аннан керәләр. Шалтырылмаган кунаклар, монда ник килдегез? Без мирас угын җыю өчен артефактлар эзлибез. Дөньяга куркыныч белән янаучы явыз шаманны ул гына юк итә ала. Чынлапмы? Бик яхшы. Юкса мин инде ничә гасырдан бирле бу артефактлардан котылу юлын эзлим. Алар мине монда тота, таудан ары бер адым да китә алмыйм. Эх, бар иде шундый чаклар. Гадәеп матур илдә яшәдем. Барлык еланнар буйсынды миңа. Һәммәсенең дә сакчысы идем. Сезгә аларга аңа һәм сиңа. Вакытлар үтте, дөнья үзгәрде, ә мин һаман да кешенең дусты. Ягез бергәләп җырлыйк шул хакта. Кем чын афзаха, кем батыр монда? Мин. Сулышым кайнар ут кебек мин. Башкарган эшем таулардай биек мин. Көчле гадел бик тә акыллы мин. Зитмәсә матур һәм затлы. Явыз дошманнар кылычты тот килде. Кайнар утым белән мин зауап кайтардым. Зиңгу яуладым авыр көрәштә. Шу көннән сүрәтем Казан гербында. Ирешми калмыйм куйган максатка. Кил сакта тордым бу биек тауда. Инде бик күптән очмасам да мин үз бурычымны яхшы үтәдем. Сулышы кайнар ут кебек. Кылган эше таудан биек. Көчле гадел бик акыллы. Җитмәсә чибәр һәм затлы. Димәк, сез безгә артефактларны бирәсезме? Әлбәттә, ләкин сез миңа аларның хузасы булуын исбатларга тиеш. Югыйсә мин сезне ашыйм. Ә нәрсә эшләргә кирәк? Сорауларга җавап бирергәме? Юк, сез минем ялкын утымны янмаска тиеш. Сезгә кадәр килгәннәр гадәттә сусының белән тотыла иде. Соңыннан мин аларны әзер килеп үзегез аңлыйсыз инде. Эй, кая качасыз инде? Шар йылан мәгарәдә саклый гасырлар, еллар буе үткәннән килгән мирасты. Ул мирас бай һәм олы. Утта янмас батыр гына булыр артефактларның иясе. Кирәк башта мәгарәсен кичәсе. Бәлки, башка вариант бардыр. Исәннәр! Исәннәр! Мәгез, сезгә нинди сувенирлар алып кайтырга? Я ярый, сау булыгыз. Үзегезне саклагыз. Кирәгем чыкса, сызгарыгыз. Хәзер безнең кызыксынучанлык белән максатчанлык та булды.
рәхмәт. Туктагыз. Мифик һәм фантастик затларының гомумиләштерелгән исеме. 6 хәреф. Аждаһа? Туры килә. Үтегез. Традиция һәм осталык артефактлары үзе традиция һәм осталык башлангычы булган сакчыда. Роман, син ничек уйлыйсың? Традициялар күшә килә торган нәрсә. Осталык булдыра ала торганы. Фикерем шуалды. Ярар. Әйдә булай фикер йөртик. Традицияләр һәм осталык. Икесе бергә. Нәрсә була бу, Зөләйха? Бу һөнәрләр. Һөнәрләр кайда киң таралган булырга мөмкин? Кайда? Баш калада. Әйдел буе Болгар дәүләтенең баш каласы. Ансын беләм. Болгар шәһәре. Болгарга барырга кирәк. Калганын барып җиткәч уйлашырбыз. Кайларга юнәлдегез бу юлы? Болгарга? Барсында өскә сызгыртырга. Нәрсе? Болгарга иң яхшысы Елга портыннан пароходта барырга дим. Киңәшегез өчен рәхмәт. Менә ул борынгы Болгар, Идел буе Болгар дәүләтенең баш каласы. Я нәрсә? Эзли башлыйк. Нинди матур йорт. Әйдә керик. Бу Ислам музее. Ул әле яңа төзелгән. Без анда керәчәкбез, ләкин соңрак. Кара, бу хан төрбәсе. Борынгы заманнарда биредә күренекле кешеләрне җирләгәннәр. Әйе. Бигрәк куркыныч урын. Әнә тегендә ак пулат. Тарихчылар аны болгарларның мунчасы дип саный. Ул борынгы Рим термаларына охшаган. Шуңа да аның тагын бер атамасы бар. Хан мунчасы. Роман, кара. Монысы кара пулат. Ни өчен кара? Кара пулат турында берничә риваят бар. Шәхсән минем үземә мондый ошый. Тыңла. Аксак Тимер Болгарга һөҗүм иткәч, бу җирләрнең әмире гаиләсе белән монда кача. Шуннан соң Аксак Тимер бинага ут төртә. Бары тик хан кызы Туйбикә генә исән кала. Ул кап-кара төтен эченнән ап-пак киемдә пәйда була. Бөек гаскәр башлыгы аның гүзәллеген күреп хайран кала. Соңыннан аңа өйләнгән дә диләр. Менә ичмасам тарихны казып чыгардың син. Чыгардым. Әйе шул, Роман, монда бит археологлар казу эшләре алып бара. Әйдә тизрәк. Үзе музей. Шуны җыштырып та куймаганнар. Абынып егылырлык. Каян эзләргә инде? Белмим. Хәрабәләрне актарып алалар, авыр булса да эзлиләр алар. Ого, кайдандыр нур чәчелә. Монголлар киттеме? Монголиядан килгән туристларны бүген күрмәдек бугай әле. Туристларын да әйтер идем. Каланы туздырдылар, кешеләрен әсирлеккә алдылар. Сез моннан берничә ел элек куып җибәрелгән монголлар турында әйтәсезмени? Менә ичмасам йоклаганмын. Ой, артефактлар кайда? Орнында. Димәк син артефактлар сакчысы? Мин сине сөйләшә торган ташкына дип уйлаган идем. Беләсегез килсә, кем әфәнде? Йорт ияләре йоклаганда ташка әверелә. Артефактлар дошманнар кулына эләкмәсен өчен мин йокыга талдым. Йортым! Мин кайда инде хәзер? Мин нинди йорт иясе инде хәзер? Бик борынгы заманда яшәгән ди иләрдә яхшы күңелле үзе
Исеме йорт иясе. Имеш ярдәмеше булган, һәм шул йортны саклаган иминлекне. Кем бу йорт иясе? Көнен төнен ял белми, ярдәм итеп ул йөри. Шу хәмут булган диләр, аптыраган кешеләр. Йорт иясе. Булма бүтән иясе. Йорт иясе. Булма бүтән иясе. Уйлап торма син бердә, күчтәнәш ал биргәндә. Йорт иясе. Булма бүтән иясе. Еллар узса, йортлар үзгәрсә дә, йорт иясе яши шул җирдә. Тик ишекне кайгы килеп каккан, югалтулар була биредә. Һәм югалта кеше шул чакта күпме еллар җыйган мирасын, гореф-гадәтләрен, осталыгын куеп булмый аңа бер хакта. Югалтмый бабайлар мирасын, сакладым күп чорлар буена. Үттеләр бәхетле елларым, тик җырлар күңелдә уяна. Йорт иясе тынычлап йоклый, йорт иясе Тынычлап йоклый. уйлап торма син бердә, сакла бер үк өеңне. Йорт иясе Дивардай сакла илне. Бәлки сез безнең музейда яшәп торырсыз? Тик экспонат буларак кына түгел, анда сак яхшы эшлиме? Ведомстводан тыш. Нәрсә икәнен белмим, ләкин курканыч яңгырый. Ук сездә булгач, артефактларны мин сезгә тапшырырга тиеш буламмы? Булар осталык һәм традиция артефактлары. Көч туплар өчен шагыманга ни кирәк? Утка корбан китерсен ул тизрәк яктырса да, ай туктар ул кашмас, тимер тырнактан котыла алмас. Йөрәккә чыгар мизгелен уйлап, ашыктырса да йыланны дулап. Бер мәлдән кара булыр дөнья, бөтен тереклек ятылыр шунда. Шаман, мен сиңа кызны да, укны да алып килдем. Сен нигә дип укны да алып килдең? Ул малай артефактларның соңгыларын ничек җыеп бетерер? Соңгы артефактлар миндә. Синдә. Серне ачар вакыт җитте. Хикмәт шунда, 5нче сакчы ул мин. Борын заманда мин 2 елга Зия белән Чуртан кушылган утравның сакчысы идем. Шунда әлеге утрауда артефактлар саклана иде. Ләкин көннәрдән бер көнне анда кешеләр килде. Алар үзләре белән салларга һәм карапларга тияп, бүрәнәләр алып килде. Һәм шәһәр төзеде. Ни бары 24 көн эчендә йортлар һәм гыйбадәтханәләр салдылар. Һәм аңа Свияжск утрау шәһәре дип исем куштылар. Туган утравымны ташлап китергә һәм Казаннан ерак түгел генә бер урында түмгәк булып кыланырга туры килде. Кайда соң артефактлар? Булар дәрәҗә һәм бердәмлек. Яхшы хәбәр белән гаҗәпләндердең. Тиздән барысы да тәмамланачак. Соңгы артефактлардан башка ук барыбер эшли алмаячак. Соңгы сакчы. Кем соң син соңгы сакчы?
Ярый әле Зөлейха бу борынгы язмаларны тәрҗемә итәргә өлгергән. 5-нче сакчы турында монда нәрсә язылган? Ул кешегә дошман, ләкин кешенең дустына абый була. Нәрсә инде бу? Зөлейха монда булса, моның асылына тиз төшенер иде. Шибәр, әбиеңнең әбисе кебек салу син. Уққа қояларны, bu dünya bilen alış-birişni tamamlayık. Ул кешегә дошман, ләкин кешенең дустына абый була. Менә син кешегә дусмы? Ә синең абыең бармы? Шүрәле. Ул орманда яши. Шүрәле урманда яши. Урманда. Ул бүре. Бүре ул. Ул кешегә дошман, ләкин этнең абыйсы. Димәк, 5-нче сакчы кара бүре. Ул Зөлейханы һәм укны урлады. Шаманга йоласын тамамларга кирәк. Ә йола борынгы изге урында. Ә ул изге урынны кайдан эзләргә? Бер генә ишарә дә юк. Nihayet bundan күп гасырлар элек төгәлли алмаган эшемне тәмамлыйм. Дөнья белән хакимлек итәчәкмен. Барысы да миңа табыначак. Бүре, син минем тугры этем булырсың. Benim yürekli bulasam kile. Min 5-nче сакчы, һәм утравның кара балчасы. Әткәнендә яшәргә риза түгел мин. Сиңа иреккә юл юк. Ишеттеңме? Ул чагында мәңгегә түмгәк булып кал. Караңгыдагы бар көчләр яуга күтәрелгән ди бүре ирек күрмәс үттән. Йоклар мәңге уянмый. 100 елдан соң да адәмнәр дәһшәтен оныталар. Я үзе инде туктады. Бүре җиңелде. Финал. Хәзер миңа беркем дә кымачаулый алмаячак. Әтсен төпсен җилләр исен, буран чыксын, давыл купсын. Әтсен төпсен шайтан үпсен, җилләр исен, төтен чыксын. Әтсен төпсен җилләр исен, буран чыксын, давыл купсын. Галәмдә 1000 еллар буе шаман хакимлек итсен. Әтсен төпсен җилләр исен, буран чыксын, давыл купсын. Галәмдә 1000 еллар буе шаман хакимлек итсен. Галәмдә 1000 еллар буе шаман хакимлек итсен. Каһәр сукыры.
Кашын шөлдірні көрсәт. Ярый әле теге вакытта мин аны алыштырып куйганмын. Иртә сүйінесің малаяқтыға. Үзің үк китереп бирәчәксең. Бу яткерләргә юкка гына соксыз караганмын икән. Көрерсің дәсің Аларсың юғалтқанна Зüleyha! Қадірін білсәң ұзақмын Сен тоқтатырсың йыланы Мин синең янына барам, шаман. Ләкин башта бер эшне үтәргә кирәк. Тор әйдә! Зөлейханы коткарырга кирәк. Бурычтан дөньяны да. Туған иліме зур бәләләр килсә Явыз җилләр дуласа исә Инҗилләр кебек тезелеп сафка Гырыф-гадәтләр басалар сакка Идел өстендә яңгырый тавыш Әйдәгез тизрәк җыелышыгыз Әти балалар төзегән илне Саклап калырга сез тиеш Шөлдіріме мин бір қағылсам, Үт ялқыны тұтына бейірге, Яқтылығында яқшы көріне, Ақырда малай жеңілі. Күкри шартташыр, яуыз дұшман қыра ук, Шөлдір даушы даңдадың, Күшлі қайта осаннан соң. Күкри шартташыр, яуыз дұшман қыра ук, Шөлдір даушы даңдадың, Күшлі қайта осаннан соң. Үміт тулы ышаныш, Жеңүләрне вәгъдә итеп тора, Моңарчыда һәр чак булган шулай, Көчләр ярдәмгә ашыга. Явызлыкка каршы авазлык, Булыр безнең халыкның мирасы. Нык һәм бердәм булып көрәшербез, Чыксын өчен кояш. Күпмер ғасырлар үтеп кетсе, Шаман ізінен кімнәрдір келе, Ут яқтысында яқшы көріне, Ақырда малай жеңілі. Күкри шартташыр, яуыз дұшман қыра ук, Шөлдір даушы даңдадың, Күшлі қайта осаннан соң. Күкри шартташыр, яуыз дұшман қыра ук, Шөлдір даушы даңдадың, Күшлі қайта осаннан соң. Юлыбыз авыр, тик курыкмыйбыз, җиңү сәгате тиздән сугачак. Бар көчне туплап юлга чыгабыз. Безнең Зөлейха исән калачак. Тукта, хәзер сүтәм. Бұлай жеңіл генә булыр дип ойламаған идем мин. Ничек инде? Җыелышырда сакчылар, Яман көчне җиңәрләр, Шаманны үз шөлдеренә бикләп куярлар. Уклар күккә атылыр, Туктадыр бу кара көчне, Ышан дуслык җиңә алыр. Каһәр суккан явыз җанны
Ура! Хе-хе! Мин силе үзем белән алам. Хәзер бөтен сакчылар да бергә җыелдык. Без бергәләп мирас угын һәм җир шарының киләчәген саклаячакбыз. Син безнең яклымыни? Мәңгегә. Зөләйханы азат итәргә кирәк. Мин азат иттем инде аны. Беренче очрашуыбызда мондыйны көтмәгән идем. Безнең тарих мирас, һәм без аны мәңге саклаячакбыз. Тизлек һәм чыдамлылык. Сизгерлек һәм ныклык. Кызыксынучанлык һәм максатчанлык. Традицияләр һәм осталык. Дәрәҗә һәм бердәмлек. Татулык һәм чәчәк атуыбыз хакына. Киләчәгебез хакына. Шулай булган һәм булачак. Сузарбыз без буыннардан буыннарга ныклы җептән хәтер йомгагын онытылмас тапшырырбыз гасырларга бабаларның изге даннарын. Осталык, ныклык, үҗәтлек һәм җитезлек бүләк итеп безгә бирелгән. Бердәм халык булып алга атлыйк бергә киләчәкне башлап бүгеннән. Вакыйганың шиге, ахыры, 5 хәреф. Тәмам.